Сәлам дуслар. Бүген без витаминдарга бай кивинан әскелтем генә кайнатма эшләячәкбез. Безгә 1 кило 200 грамм тазартылган киви, 800 грамм шәкәр камы һәм ярты лимон кирәк булачак. Иң башта кивиларны ваклап турайбыз, адак лимонды өстәйбез. Тик лимондың һөяктәрен алырга онытмагыз, югыйсә улар кайнатманы әси итәчәк. Шәкәр комы өстәп, кивине талгын утка кайнатырга куябыз. Даими рәвештә болгатып, 20 минут кайнатабыз. Кайнатма тулганса һауынгас, уны тагыла 15-20 минут кайнатып алабыз. Кивинан кайнатмабыз әзер. Уны һавыткычта һакларга кирәк. Дуслар, бу видеога лайктар куярга, дусларыгызга һөйләргә, үзегезгә һакларга онытмагыз. Сәйдәрегез тәмле булсын.